Бүген безнең студиябызда кунакта һәр кешегә ярдәм итәргә ашыгучы участок полиция хезмәткәре Айдар Мөхәммәтшин. Айдар әфәнде халык участковый 2021 бөтен Россия бәйгесендә Татарстан данын яклап катнаша. Исәнмесез, Айдар әфәнде? Исәнмесез. Хәерле көн. Хәерле көн, хөрмәтле Телевизор караучыларыбыз. Айдар, менә чынлап та, менә балачакта малайлардан инде бу чиракта үскәч кем булырга телисең дип сорасаң, алар бер тавыштан полиция хезмәткәре буласым килә дип җавап кайтаралар. Сезнең дә менә бу һөнәрне сайлавыгыз юкка булмагандыр. Бу балачак хыялыдыр мөгаенәме? Мин кичкенә вакыттан белә хыялландым полиция эшләргә, ул вакытта милиция иде инде. Халыкка булышасы киләдер. Әмма күп еллар узгач та барыбер шул треккә ирештем. Шуңа күрә мин аннан да рәхмәтемне белдерәсем килә безнең руководителебезгә, җитәкчебезгә, начальникка, полковник полициясына Багаев Айдар Рашатовичка. Димәк, инде ул сезгә ярдәм итте, шулай бит. Айдар, сез бит Орчада туып, шунда эшлисез, әйеме? Сез хезмәт күрсәтә торган участок зурмы? Без эшли торган участок зур дип әйтә алмый. Ничә кеше менә яши? Участокта бары тик 1000 тирәсе халык бар, 4500 тирәсе адрес белән эшлибез. Шуңа күрә күп вопрослар белән мөрәҗәгать итәләр безгә. Күбесендә инде ул семья проблемалары, ир белән хатын проблемасын решайтырга туры килә. Менә еш мөрәҗәгать итәләрме? Ир белән хатын мөнәсәбәтен ачыклаганда анда. Һәр вакытта да мөрәҗәгать итәләр дип әйтә алам. Әмма проблемалар килеп чыгып тора. Күбесенчә ул алкоголизм өчен килеп чыккан проблемалар булып чыга. Шуңа күрә ул вопрослар белән бик күп обращаться итеп торалар, мөрәҗәгать итеп тора халык безгә. Һәм инде сез ярдәм итәргә ашыгасыз андый кешеләргә, әйеме? Һәм менә мондый проблемалар тиз караламы? Теге ул бит инде ир белән хатын мөнәсәбәте булмаска да мөмкин. Мәсәлән, инде кеше өстеннән яла ягу, менә андый чиракларда бәлки бардыр, әйеме? Ничегрәк менә Арчада андый проблемалар күзәтеләме? Төрле вакытлар була, әмма һәр якны дагын ирендә, хатынында үз телендә сөйләшергә кирәк үзләре белән, һәрберсен аңларга кирәк, һәрберсен тыңларга кирәк. Менә минем тормыш иптәшем шундый әйткәндә исерек эчә, ул начар дип әйтеп кенә, ул кешегә начар отношение белән эш итеп булмый, обращаться итеп булмый. Аны тоже тыңларга кирәк, аңларга кирәк, ничә бул шундый хәлгә җиткән, ничә бул шундый тавыш чыгара. Шуңа күрә бөтенесендә дә бер теге общий язык табарга кирәк дигән шикелле инде. Аңлашылды. Тәртип бозучылар күпме соң? Тәртип бозучылар күп дип әйтмәсем, но тәртип бозучылар булып тора. Менә шулай дагын шул алкоголизм өчен генә килеп чыккан бөтен проблемалар только шул дип күрәбез без. Аңлашылды. Менә безнең дә тапшыруыбыз башында әйттек, сез халык участковый 2021 бөтен Россия бәйгесендә катнашасыз, әйеме? Һәм республика дәрәҗәсендә дә сез бик югары күрсәткечләргә ирешкәнсез. Нинди таләпләрдән чыгып бәяләнде? Безнең инде иң башта конкурс үзебезнең Арча отделында участковый аша уздырылды. Шуннан соң инде анда беренче урынга чыкканнан соң республикада катнаштым. Республикада инде шулай ук беренче урынга чыктым. Анда инде Арча халкына мин зур рәхмәтле беренче урынга чыккан өчен. Шулай итеп хәзер Россия күләмендә конкурста участвовать итәм. Нәрсәдән чыгып бәяләнде соң бу эшләр? Теге сез күп итеп халыкка ярдәм итүдән чыгып шулай күрсәткечләрегез зур булдымы? Яисә халыктан тавыш бирү соралдымы, алардан теге русча әйткәндә опрос оештырылдымы? Халыктан опрос оештырылды. Шуннан соң безнең дә теге показательләргә карап, югарырак показательләр була, шуңа күрә шулай итеп мен катнашырга сөйләштегем шулай дип. Аңлашылды. Белүемчә, әлегә тавыш бирү бара. Бүген инде аның соңгы көне, 10 ноябрь, әйеме? Хөрмәтле телевизор караучылар, әгәр дә сез Айдар Мөхәммәтшин өчен тавыш бирәсегез килә икән, аста күрсәтелгән сылтама аша кереп тавыш бирә аласыз. Һәм инде бәлки безнең Айдар Мөхәммәтшин Россия күләмендә җиңүче булыр әлеге бәйгедә. Айдар, менә участок полиция хезмәткәре булгач, әлбәттә инде тәртип саклау сезнең өстә. Һәм инде алны, ягъни инде ялны да белмичәсез, көндә, төндә эштә дип әйтергә кирәк. Гаиләгез моңа ничек карый? Сез өйләнгәнме? Мин өйләнгән. Без бүгенге көндә тормыш иптәшем Алина белән кызыбызны үстерәбез.
тагын бәби көтәбез, Алла бирсә. Котлыйм. Безнең инде 8-дән 5-кә хәтле дигән эш вакыты юк. Любой вакыт телефонда булырга кирәк. Любой вакыт җавап бирергә кирәк. Чыгып китәсе булса чыгып китәргә кирәк. Шуңа күрә гаилә инде аңа ияләнделәр дип әйтәм инде. Аңлап карыйлар әйбәт. Аңлыйлар, чыгып киткәнгә сүз әйтмиләр. Гелештә икәнен беләләр. Шуңа күрә без ял итәсе бар бүген, тегендә барасы бар дип бик зур планнар корып яшәгән юк дөресен әйткәндә. Аңлашылды. Ярый Айдар, без инде сезне бүгенге һөнәри бәйрәмегез белән котлыйбыз. Алга таба да сезгә зурдан зур уңышлар теләп калабыз. Һәм инде шунысын әйтергә кирәк, менә мондай әлбәттә бу сезнең һөнәрегез, ләкин шулай да тәртип бозучылар саны кимрәк булсын иде безнең җәмгыятебездә. Шулай бит? Шулай булсын инде. Рәхмәт.